Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Изге Болгар җирләрендә Кара Пулат операсын күрсәттеләр. Татар культурасы, музыкаль культурасы һәм әдәбияты тарихында бу беренче вакыйга. Чуашстанның Кармыш авылында Чишмә бәйрәме узды. Менә әлеге авылда гармун моңнарын саклыйлар. Татарстанның Орча районындагы Иске Ашыт клубына якташлары исемен биргәннәр. Шушы авыл тормышына, шушы сәнгать тормышына халык өчен хезмәт иткән кешеләрне безгә онытмаска кирәк. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Казакстанның беренче президенты Нурсултан Назарбаев башкалада республиканың төп мәчетен ачты. Мәчет 235 мең кешене сыйдыра. Бер үк вакытта шул кадәр дин тотучы намаз укый ала. Шул рәвешле Нурсултандагы әлеге Аллаһ йорты дөньядагы иң зур мәчетләр унлыгына керә. Төркиядә Сибир татарларының Госманлы иленә мөхаҗирлеге турында төрекчә китап дөнья күрде. Ул Сибирдән Төркиягә гасырлык күчешнең хикәясе, Бөгрөделек татарлары дип атала. 296 битлек китапның авторы Төркиядәге Сибир татарлары авылы Бөгрөделектә яшәүче Сәвия Удмир. Түбән Новгород хөкүмәте каршындагы җир һәм милек мөнәсәбәтләре советы Түбән Новгородта төзеләчәк мәчеткә җир бүлеп бирү турындагы мөрәҗәгатьне хуплады. Төбәкнең милек һәм җир мөнәсәбәтләре министрлыгы сайтында хәбәр ителгәнчә, проектның әйдәүчесе Россия мөселманнары диния нәзарәте. Мәчетне 5 ел эчендә сафка бастыру күздә тотыла. Казан халыкара мөселман киносы фестивалендә тамашачыларга дөнья премьерасы режиссер Александр Галибинның «Приключения маленького Бахи» гаилә фильмы тәкъдим ителәчәк. 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале 7-11 сентябрьләрдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия мәдәният министрлыгы һәм Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме белән партнерлыкта узачак. 21-25 августта Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре була. Традиция буенча ул Мәскәү халыкара музыка йортында гала-концерт белән тәмамлана. Татарстан мәдәнияте көннәре үзәк кинематографистлар йортында Ибн Фатлан, Тарлан һәм Микулай нәфис фильмнары презентациясеннән башлана. 23-24 августта Россия дәүләт балалар китапханәсендә татар балалар әдәбияты көннәре узачак. Yaşlığım kudemeni 17 август көнне Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова иҗатташлары белән туган ягызына кайда авыл көе фестивален уздыра. Чараның максаты үзенчәлеге элек-электән татар халкы иҗат иткән көйләрне барлап, асылдагы яңгырашын саклап халыкка җиткерү. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр даим элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Изге Болгар җирләрендә Кара Пулат операсын күрсәттеләр. Туган илгә тугрылык белән сугарылган бу әсәр беренче тапкыр 2015 елда куелган иде. Быел язда ул янәдән Тинчурин театры сәхнәсенә менде. Ә инде музыкаль әсәрне тарихи Пулат янында күрсәтү Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, Яңарыш фонды җитәкчесе Минтимер Шәймиев идеясе. Опера Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган. Георгий Ковтун куйган спектакльне Изге Болгар җиренә яраклаштыру режиссер Илгиз Зәйниевкә йөкләнгән иде. Тулырак киләсе сюжетта. Көтелгән вакыйга безнең ничә ел инде хыялланадыр шушы Кара Пулат янында шушы әсәрне башкарга. Шунда да быел тормышка ашты. Бу бик тә бәхет. Барлык татарлар өчен дә дип әйтерим, чөнки мондай вакыйганы әлбәттә күрергә кирәк, ишетергә кирәк. Һәм шушындый тарихи җирдә, үзебезнең Изге Болгар җирендә үзенең җаны белән, үзенең шушы табигате белән безгә үзенең көчен шушы тарихи вакыйгалары белән үзенең көчен биреп тора безгә. Һәм инде бик тә рәхәтләнеп эшлибез.
Яшәгән җиребездә бит Ислам академиясына урнаштырдылар. Озан тавышы бөтен җирдә шул мөхит, чисталык, паклык. Бүген ак мәчеткә Курчак шикелле ак мәчеттә кереп җомга намазын укыдым. Монда инде ничә шушы вакыйгаларны күргән, шушы вакыйгаларның шаһиты булган Кара Пулатның ташларына тотынып уйнау, бу тарих белән бергә очрашып, ниндидер бер тәңгәл килеп, берләшү һәм ниндидер бер югарылыкка, биеклеккә күтәрелү. Бу тарихи вакыйга изге Болгар җирендә 2 көн рәттән мөгъҗиза туды. Аны меңләгән тамашачы карады. Алар төрле шәһәрләрдән махсус килгән. Без Әлмәттән Новоникольский авылыннан килдек. Менә дустым Гөлсинә белән икәү. Безгә әйттеләр, без килдек, шатлана килдек. Нәрсәсе белән кызыксындырды менә бу Кара Бу тарихи истәлек, бу Болгар без Мәккәгә килгән кебек безгә шул кадәр рәхәт шатланып килдек, сөенеп килдек. Бездән дә бәхетле кешеләр юк дөньяда дип шатланып килдек икәү. 4 сәгать килдек, 1 грамм укынмыйбыз, әле 4 сәгать кайтасыбыз бар. Әле монда күпме утырасы бар. Бу бит тарих, бу бит безгә генә түгел, бу яшьләргә дә бик кирәк. Бик тарихны беләсебез килә хәзер, үзебезнең дә алар гына түгел. Сез кайлардан килдегез? Бүген Кара Пулатны карап. Шаллыдан килдек. Мин бу операны инде Казанда бер күргән идем, һәм ул миңа бик ошады. Шуңа күрә шушы вакыйгаларның булган урынында шул операны карыйсым килә. Шуңа күрә монда килергә булдык, әниләрне җитәкләп. Тамашачы спектакльне рәхәтләнеп карасын өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Әйтик, халыкны автобуслар Казаннан китерде. Моңа өстәп менә шушындый салам урындыклар ясалган иде. Шунда утырып спектакль белән хозурланырга мөмкин. Кара Пулат операсы башланыр алдыннан тамашачыларны спектакльне Болгар җиренә китерү идеясе авторы Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, Яңарыш фонды җитәкчесе Минтимер Шәймиев сәламләде. Халык яратты. Рәхмәт менә инде Ринат Харискага, Илдар Зарфага, режиссерларга да, куйган театрларыбызга да бу бөек хезмәтне, бу тарихи хезмәт. Әле без моны быелдан соң тагын да матуррак итеп, тагын да дөресен әйткәндән соң инде авторлар эше дөньяга күрсәтерлек иттереп эшләргә тиешбез. Менә шушындый хәлгә килеп җиттек, безнең үз кулыбыз белән эшләнгән эшләр булар. Кара Пулат беренче тапкыр куелганда төп рольләрне башкаручылар инде дөнья дәрәҗәсендә танылган опера җырчылары. Туры Батыр һәм Нәргизәнең трагик мәхәббәт тарихына әверелгән саф сөю хисләрен Илгиз Мөхетдинов һәм Илүзә Хуҗина тасвирлады. Безгә гомумән безнең төп герой ул безнең Кара Пулат. Һәм шуңа күрә без Кара Пулатның гомумән энергиясын тоеп торабыз. Без анда безнең кулислар, без анда кирип көч алабыз һәм тагын янә сәхнәгә чыгабыз. Biz инде бүген 4нче көн монда. Һәрберсе синең өчен борчыла, һәрберсе сиңа булыша, һәрберсе сиңа берничә тапкыр килеп ярдәм кулын суза. Һәм мин аларга бик зур рәхмәтле. Беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев, Рөстәм Нургалиевич Миниханов, аларга бик зур рәхмәт шундый проектларны һаман биреп торган өчен безгә, эшләргә, халыкка. Чөнки мондый open air'ларны bütün dünyada işliler, şit illerde kübra gibi kullanan İtalya, buna eğitim günü ötken idik, ama çünkü anda жылы atmosfera. Bizim tarih bik zor. Ali buna şul 13. 12. asırlardan kalgan binabız isen şaqta bizning nidir şunday tariximiz bo'lgan chaqda biz aniq albatta yangi suluş berishga tirishirga jinabız. Ham bugungi kunda biz bik g'urur bu Toshpo'lat yanında basып turgan chaqda. Операның нигезендә Аксак Тимер гаскәрләре тарафыннан яндырылган 12 кыз турында риваять. Шәһри Болгар каласына Самарканд әмире Тимерлан гаскәрләре бәреп керә. Аларга кәнизәкләр арасыннан хан кызын ачыкларга кирәк. Ләкин берсе дә аны күрсәтми. Хан кызының утта янмавы турындагы хәбәр фаҗигагә китерә. Әсәр инде туып җиткәнче үк шушы мизгелне көткән идек һәм күз алдына да китергән идек. Чын мәгънәсендә biz әсәрне менә шушы тарихи җирлектә куелыр дип уйлап эшли башлаган идек. Әмма ләкин ул вакытта 2013 елда андый мөмкинлек булмады. Театр сәхнәләрендә куйдык. Менә хәзер инде шул без көткән мизгел килеп җитте. Бу тарихи
bina yanında rivayetten kelgan syujetni o'ynov o'zi bir qiziqli ayber. Tatar medeniyeti, Tatar kulturasi, muzikal kulturasi hem edebiyatı tarixinde bu birinchi vaqi'a. Кара Пулат 14-нче гасырда Алтын Урда дәүләте осталары төзегән уникаль тарихи һәйкәл. Риваятләрдә әйтелгәнчә, ул Болгар ханының хөкем итү урыны булган. Бина мәдәни мирасыбыз, ЮНЕСКОга керә. Шуңа да аңа тияргә, үзгәрешләр кертергә ярамый. Сәхнәне Кара Пулатның янына кырганнар. Идеяны тормышка ашыру өчен 80 артист, 30 техник эшче хезмәт куя. Безнең техник хезмәткәрләр ул сәхнәне сызып, ничә буласын, аның төгәл ничә кайсы якка ничә метр икән билгеләделәр, безгә әйттеләр, һәм шуннан соң без Тинчурин театрында шундыйрак шартлар тудырып, инде булган спектакльне әлеге шартларга туры китереп үзгәрттек. Тинчурин театрында барган очракта анда сәхнә әйләнә мәсәлән. Ул декорацияның үстенә менергә була, анда берничә кат декорация. Монда андый мөмкинлек юк, сәхнә әйләнми, бина өстенә менеп булмый. Шуңа күрә бөтен артистларның кулиса артлары юк. Шуңа күрә кайсы яктан чыга, кайсы яктан керә, ничек җайларак була, шуларны барысында төзәттек. Могҗиза тудыруда заманча визуализация эффектлары 3D файдаланылган. 25 видеоролик шул чорга мөхиткә кереп китергә ярдәм итә. Табигатьтә булышырга теләде ахыры спектакль тулган ай астында барды. Кара Пулат операсы татарның бай тарихын, музыкасын, әдәбиятын яктырта. Анда кеше гамәлләре белән тарихта кала. Аның исеме янмый дигән фикер ассызыкланды. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Болгар. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чуашстанның Кармыш авылында Чишмә бәйрәме узды. Менә әлеге авылда гармон моңнарын саклыйлар. Татарстанның Орша районындагы Иске Ашыт клубына якташлары исемен биргәннәр. Шушы авыл тормышына, шушы сәнгать тормышына халык өчен хезмәт иткән кешеләрне безгә онытмаска кирәк. Татар халкы гомер-гомергә мирасын, гореф-гадәтләрен, йолаларын искә алып яшәгән. Соңгы елларда авылларны саклап калу, үстерү өчен бихисап эш башкарыла. Аларга авыл бәйрәмнәре дә кушыла. Чуашстан Республикасының Кармыш авылында Чишмә бәйрәме инде 20 ел дәвамында уздырыла. Ул сабан туеп кебек үк кадерле ди авыл халкы. Иң мөһиме шундый бәйрәмнәрне уздырырда егет-кызлары бар авылның. Тулырак Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Исәнмесез, кадерле кунаклар. Безнең Чуашстанның Кармыш авылы җирлегенә рәхим итегез. Татар авыллары моңсыз яши алмый. Ул безнең элек-электән килгән гореф-гадәтләр. Хәзер без Чувашия Республикасының Кармыш авылында. Менә әлеге авылда гармон моңнарын саклыйлар. Бүгенге чара безнең авылыбыз өчен бик тә күңелле күренеш. Госман Максутович аны ел сайын уздыра инде, күп еллардан бирле. Без аны бик теләп көтеп алабыз. Ерактагы, якындагы туганнарыбызны чакырабыз. Ул безнең өчен туганнар белән күрешү, туганлык җепләрен үзмәүгә бик тә зур йогынты ясый. Действительно, я так понимаю, что практически все обязывают выходцы из этой деревни, и все они кем только здесь не были, и промышленниками, и какими-то купцами и так далее. Но какая-то гордость охватывает, и то, что я побывал и почувствовал, подышал воздухом в деревне, где жили мои предки, это очень здорово, дорого стоит. Авылга килгәндә, тарихка килгәндә, безнең авылның 6-нчы гасыр башында балыкка килгән бөтен риваятлар буенча 300-гә якын хуҗалык бар авылга кадәр. Үзебездә
hayvanlar oturuyuz, jir işkertemiz diyen şekilde, avulça yaşayız. Avulunu ko'tarib tura turgan yüzüne şunday bir bayram. Avul bitmesin için mene. Yaşlar kaçsın, Yaşlar kaçsınlar. Avulun ne ekanini bilsinler için mene. Jıyıldınız mı son tuğanlar? Mene bütün tuğanlar jıyıldık. Biz canına. Neçe kişi jıyıldınız? Bütün balalar bilen. Neçe bala siz gümümen? 7 bala. 7 balanın 7'si. Balalarının balaları. Bir kubı. 7 bala da koydu. Koydu. Paşti koydular. Bu bayram bik ulu bayram. Şunday mından Müslümanlar jıyılıp, şunday mine birbirini tuğanlaşıp, birbirini көріп. Bunday bayram bir jirde yok bizim tirajında. Ulu bayram. Bunu biz bik jaratıp kütüp alabız. Hatireler bayramı bu bizning. Bik ko'p kishilar bu avuldan ilk vaqtda repressировать etgan kishilar da bik sog'inib qayta bu avulimizni. Atini zorlab şuşa çeşme bayramını yasadılar. Neydi 20. yıl. Biz şuşunda düşüp bayramga jiribіз. Balalar qayta, abilerim qayta. Benim tutavıyım, men bir kız semyada. Kimlerni işe alasız? Biz kimni işe alabız? Benim balayım okutuşçusu, olamayan okutuşçusu, bir gaybat okutuşuyu. Anlar menem de iş mürasatlar. Aralarına kabileme pay bir ideyani okutuşuyu. Bu bizim kütüp olgan bir yakın bayramımızdı. Bu bayram avul halkına kirer. Bu bayramda gırıp adetler saklanıp kalamına. Bu yılda biz bir avul başlarının garbunları bile, uramlar bile çavuttuk. Her kişinin kapatımlarına tukta, biyip aldık. Her kişiye üzerine bir kumulli, bir yemli mertebe indi bu. Şulay bulsun ya, uzakkana bulsun ya. Avulunu saklap kalırsa tabırı solundu bu. Eğer bu dünyada tam bir kalt, yaptığın duvarıydım cırı. 20 yıl davamında uzuşu elgi bayram, indi qadigine şişme bayramı tugul. Bu xatir bayramı, tuğanlar ışıraшу, yanga oşırşlar. Bilgiliyinde mında xalıq özünün yaratkan artistları bilen de ışıraşa. En mühimi, tuğanlar ışıraşa. Лесена Садырдинова татарлар Кормаш авылы Чувашстан Республикасы. Ул Татарстан Республикасы Орша районында урнашкан Иске Ашыт клубында 1948 елның 1 декабреннән эшли башлый. Көндезен колхоз эшендә булса, кичләрен клубта үткәрә. Авыл халкы белән бергә концертлар әзерли, спектакльләр куя. Якын тирәдә алар бармаган авыл калмый. Сәяра халык театрын булдыруда күп көч куя. Күптән түгел ул иҗат иткән Иске Ашыт авылы клубына да аның исеме бирелә. Сүз кем турында? Киләсе видео язмадан карыйк. СССРның атказанган мәдәният хезмәткәре, Орша районының мактаулы гражданины, тыл ветераны Сәйрә Фәттәрахманованы Орша районы Иске Ашыт авылы һәм якын тирәдәге салаларда белмәгән кеше юктыр. 19 яшендә аңа мәдәният клубын җитәкләргә тәкъдим ясыйлар. Клуб бик начар, иске мәчеттән генә салган, җагарга да кайтмый, утында кайтмый, тәрәзәләр такта белән пешән бирә кадакланган. Düşenlerde bez, bunlar minap kirdiler klubka, çıkıyakta bir şak salamı, karlımızlı, jagarga ul jammi. Şulay ettirip kirdik, içerge diyen sular katkan, jar olgan, mina şundi klubda, oy bulmaz Ahmet Kan abi min işli olmamında bir de yok bit, bir de ne yok. İskemiyelerinin bir ayağı var, iki ayağı yok. Sahnelerde bir yok. Көндезен колхоз эшендә булса, кичләрен клубта үткәрә Сәйрә ханым. Авыл халкының ылысын да, кишесен дә җәлеп итә ул. Авыр колхоз эшеннән соң арып кайткан, ләкин төнгә кадәр спектакль өйрәнүчеләрнең тамакларының аш булмавын да кайгырта ул. Утыртырга дип калдырган бәрәңгеләрне пешереп ашата. Концертлар, спектакльләр куя башлыйлар. Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл, Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бану, Асылъяр, Мирсәй Әмирнең Тормыш җыры, Таҗи Гыйззәтнең Шаткылар кебек зур күләмле әсәрләрен сәхнәгә куялар. Халык мәдәният клубына агыла башлый. Клубыбыз шуладыр. Шулай булса да, düşәмдәге бәзләр тамак төшәләр яларның эшләренә. Шулай булса да, кайтып та китмәделәр.
карап бетерәләр. Түшәмдәге бәсләр бетәләр кыйлып халык килгәч. Сугыштан соңгы елларда драма театры, курчак театры, вокаль-инструменталь, фольклор бию ансамбльләре оештыра. 1989 елда ул җитәкләгән Иске Ашыт мәдәният йорты каршында эшләп килүче драма коллективына Халык театры дигән мактаулы исем бирелә. Аның алар сине ташлап китә алмыйм спектакле белән Күкмарада узган авыл клублары арасындагы бәйгедә җиңгәннән соң алалар. Сәйрә ханымның гаиләсе гел ярдәмгә килә, аеруча кайнанасы Галия. Кич клубны ачканда, күрше авылларга концерт спектакльләр белән барганда, балалар аның карамагында калган. Әни сәнгатькә шушында иске клубта эшләде инде ул 7 терәүле. Гел концерт спектакльләр белән йөрде. Менә хәзер бик кенә кызык бер сүзен әйтеп китәм. Ул гел иртә белән Нәрәткә колхоз председателе килгәнче сәгать 5-тә килеп басадыр иде. Шуннан соң гел машина сорыйдыр иде. Без менә шул авылга барадыр иптәш кем, шунда. Ул вакытта колхоз председателе булып Сәйит Галәвиев дигән кеше эшлидер иде. Шулай гел җыри торгач, моңа Сәйит абый әйткән. Саяр апай, синең өйдә бер дә эшең юк мәллә, гел концерт белән җырыйсың дип әйтәде. 85 елда сезнең авылга матур гына бер концерт белән килгән идек. Шул вакытта мин теге бик усал да, үзе бик ягымлы да, бөтен сүзгәнең тәмен белеп кенә сөйли торган бу ханымга бик игътибар иткән идем. Ул вакытта мин Фердинандны да яшь вакытын күреп калган идем. Аллага шөкер, Фердинанд белән без инде олгая барабыз. Ләкин мин Фердинандның шул сыйфатын бик нык хөрмәт итәм, яратам. Ул чын күңелдән әнисен бик нык хөрмәт иткән, бик яраткан кеше. Мин андыйларны бик сирәк беләм. Быел тормышының 40 елын Иске Ашыт авылы мәдәниятен үстерүгә биргән Сәйрә Фаттарахманованың исемен мәңгеләштерү максатында мемориаль такта куелды. Саланың мәдәният йорты да аның исемен йөртәчәк. Тантанага җыелган халыкның күплеген күреп, авыл һәм район гади халык тормышында Сәйрә ханымның нинди зур роль уйнаганын аңлыйсың. Минемчә, инде безгә онытмаска кирәк шушындый бөек шәхесләрне. Үзен-үзе шушы авыл тормышына, шушы сәнгать тормышына, халык өчен хезмәт иткән кешеләрне безгә онытмаска кирәк. Менә бу тантананы оештырып, башлап җибәргән кешеләргә мин барыгызга да катнашкан кешеләргә рәхмәт әйтәм. Френат абый бигрәк сезгә рәхмәт әйтәм, чөнки сез башлап йөрдегез бу эшне. Танылган мәдәният хезмәткәре Сәйрә Фаттарахманованың исемен язылган элмә тактаны тантаналы төстә ачканнан соң, кунаклар, тамашачылар фаега узды. Анда Сәйрә ханымның тормыш юлы, иҗатын чагылдырган күргәзмә белән таныштылар. Чара концерт программасы белән дәвам итте. Сәхнәдә Казан филармониясе артистлары һәм Иске Ашыт авылы үзешчәннәре чыгыш ясады. Зөһрә Фатыйхова, татарлар, Иске Ашыт авылы, Арча районы. Байлыгы күп булган кеше түгел, булганыннан канәгать кеше бәхетле ди язучы Зөлфәт Хәким. Күңел тынычлыгы телибез сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.